Моңашы югалганнар да, бу сезнең утрау түгел, бу безнең утрау. Алар безгә һөҗүм итә. Зыян китерә, безне урлый, үтерә. Без генә бу утрауда түгел, һәм моны барыбыз да беләбез. Birinchi tunni kelib 3 kishini urladılar. Anары keri qaytib tag'in 9 kishini olib ketdilar. Алар aqllı һәм рәхимсез. Siz bizning bilan barasiz. When you're alone and life is making you lonely, you can always go downtown. When you've got worries, all the noise and the hurry seems to help, I know. Downtown, just listen to the music of the traffic in the city. Linger on the sidewalk where the neon signs are pretty. How can you lose? The lights are much brighter there. You can't forget all your troubles, forget all your cares. So go downtown. Things will be great when you're. Men qo'limni pishirdim. Һәм kekslar yandı. Ул турбагını һаман да төзәтмәдеме? Мин эшлим бит. Бу әдәбият та түгел. Бу попкорн. Нигә әдәбият түгел, адәм? Миңа бик кызык. Монда метафора юк. Бу гадәти дини мәгънәсезлек. Бу фәнни фантастика. Хәзер Бенның нигә килмәве аңлашыла. Нәрсә дисең? Беләм, хуҗа китапны сойлый, ләкин Джули ул аны бәдрәфтә дә укымас иде. Тик адәм, мин хуҗабикә һәм мин сойлыйм. Бу минем яраткан китабым. Аны түзә алмавың мине бик шатландырды. Мин Бенга ошамаган китапны сойлагач ахмак икән. Безнең фикер иреге бар дип күз алдыма китергәнмен икән. Тизрәк ишек төбенә. Гудвин. Койрыгы кая төшкәнен күрдеңме? Әйе, суга төште. Йөгерсәң 1 сәгатьтән шунда булырсың. Итон, фюзеляж ягына бар. Анда исән калганнар була ала. Сез аларның берсе. Сез дә очтыгыз. Сорасалар, әкият уйлап табыгыз. Юк икән, әйтмәгез. Тыңлагыз, тыгылмагыз. 3 көннән миңа исемлек кирәк. Барыгыз. Мин китап клубында түгелме?